Сәлем, дуслар! Шаям! Біз тез зарядкабызны башлыйбыз. Бүген біз зоопаркка сәяхәт итәбез. Анда бик күп жануарлар. Иң беренче булып біз озын жирафны күрәбез. Жираф кебек өскә үреләбез. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Икенче күнегем. Күнгүрәләр бик өскә таба сикерә. Әйдәгез, алар кебек өскә таба сикерәбез. Дуслар, сезнең ара туты кошны күргәнегез бармы? Аның бик зур канатлары. Әйдәгез, аның кебек очабыз. Дуслар, йөри торгач, алдыбызда зур гепард. Алар бик тиз йөгерәләр. Әйдәгез, алар кебек йөгерик. Дуслар, бүгенге шулар идем. Безнең сәяхәт сезгә ошагандыр дип уйлыйм. Киләсе очрашуларга кадәр. Хуш-хуш!